Кояш җылысына әзгенә саранырактыр, әмма искиткеч матур төсләргә бай көз ае. Без гаҗәеп матур табигать кочагында, Башкортстан Республикасының Стәрлебаш районында. Аның тарихы 1680 елдан башлана икән. Хәзер без Шәкертләр тауында. Аның үз тарихы. Әлеге тарихны монда гомер итүче милләттәшләребез безне җитәкләп диярлек йөртеп сөйләде. Әйе, горурланалар алар торган җирләре белән. Шунсыз мөмкин дә түгел. Ә үткәннәр йомгагын без Зәки Лотфулла улы Зәйнуллин белән чиштек. Гади генә җәяү йөреп, күп үзгәрешләргә карамастан сакланган татар халкының бөек шәхесләре калдырган мирасын барладык. Без басып торган урыннан Стәрлебаш башланып тауга үрмәләгән бу якка. Бу як сазлык булган, монда булмаган йортларлык. Менә бу урам, иң беренче урам Шишмә урамы. Стәрлебаш менә шу Шишмә яныннан башланып киткән. Иң беренче йортлар менә мөнасибәт торган, менә монда салынган. Башкортстанда да, Татарстанда да татарның монда авылы бүтән юк. Стәрле исеме Акбалыктан чыккан. Райондагы иң борынгы авылларның берсе Стәрлебашка Оренбург янындагы татар каргалысы бистәсе татарлары нигез сала. Ул революцияга кадәр үзенең борынгы зур атаклы мәдрәсәсе белән билгеле. Мәдрәсә 1640-1660 елларда ачылган. Урал, Урта Азия, Идел буйларында аны Кече Бохара дип атаганнар. Стәрлебаш мәдрәсәсендә белем алучылардан соңрак күп кенә күренекле дин әһелләре, имам-хатиплар, ишаннар, ахун мөфтиләр үсеп чыккан. Иң беренче мулла мөнасиб мулла булган монда. 90 еллардан мулла булган, ишан булган. Менә булар борынгы мөнасиблар Стәрлебаш кешеләре. Монда укыган һәм укыткан җәмәгать эшлеклеләренең татар-башкорт халкы арасында белем-мәгърифәт таратучы күренекле кешеләр булуы бәхәссез. 1905 елга кадәр татар шигъриятенең бер үзәге Стәрлебашта булган. Язучы шагыйрьләрдән Гали Чыкрый, Шәмсетдин Зәки, Гаделшә Багданов, Хөснетдин Жданов, Мифтахетдин Акмулла, Гали Рафиқи, Төхфәт Янәби, күренекле дин әһелләреннән баш мөфти Мөхәммәдҗан Хөсәйинов, Габделсәлам Габдрахимов, Габделвахид Сөләйманов булса, гыйлем ияләре Мирсалих Бикшурин, Габдулла Фәйис, Шыккан Вәлиаханов, Әбелмәних Каргалый, Абдулла Искәндәров, Рәфкать Солтанбәков, Зәки Вәлиди, Мирсәид Солтангалиевлар булган. Менә бу борынгы урамнарның берсе инде Стәрлебашның. Бу Стәрле елгасыннан алып Сталовая кадәр 5 Дукаевлар яшәгәннәр, 8 йорт. Менә шуларның икесе менә бу калды, тагы бер йорт бар. Шакир Тукаев мәдрәсә мөдәррисе, атаклы Тукай бабай нәселеннән һәм 1-2 дәүләт думасы депутаты. 1898 елда чыккан Тарих Стәрлебаш китабының авторы. Аның тырышлыгы белән 1909 елда Стәрлебашта малайлар өчен Казна мәктәбе, 1914 елда кызлар мәктәбе ачыла. Гомумән, Стәрлебашның һәр тыкрыгы, һәр урамы, һәр йорты зур тарихны саклый. Менә әлеге йортның да 100 елдан артык тарихы бар һәм ул Тукаевлар рухын саклый. Тукаевлар изеннән Стәрлебаш мәчетенә юл алдык. Аның бүгенге имамы Нил Рәмиев шәҗәрәсен төзегән. Кырганда укып кирдегезме? Сәлим Ахан Рәмиев язганында. Ул Сәлим Ахан Рәмиев минем картәтис була инде. Аның оныгы Акмулла, кызының улы. Нил Әхмәтҗан улы Рәмиев төзегән шәҗәрә буенча Мифтахетдин Акмулла һәм татарларда киң билгеле алтын казучы шагыйрь Дәртмән 2 туган булып чыга. Ә Дәртмән һәм Мөхәммәд Шакир Тукаев бер-берсе белән аралашып гомер иткән. Бу урында туктап без Ислам нуры мәчетенә кагылып чыгарга булдык. Аның каршындагы дини белем бирүче мәктәп Стәрлебашның гурурлыгы дисәк, ялгыш булмас. Бу җирнең илаһи бәрәкәтле рухы дәвам итә. بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون محمد رسول
Укытучы булып 40 елга якын эшләдем. Шуңа күрә менә шушы балаларны чакырып белем бирәсе килде. Иң беренче балалар җыйналганга куанып, рәхмәт әйтеп, иң беренче әйтәсем килә әти-әниләренә рәхмәтне. Булай алганда балаларның тәртибе, әхлагы буенча әлбәттә алар аерылып тора башка балалардан. Онсы күренеп тора һәм ул безгә куанычлы. Мәдрәсәгә йөри башладым картәниемнән. Миңа бу укуларны кирәк, әйбәт юлны табырга үзенең ниемдә тормышта. Әйе, һәр кешегә үз кыйбласын табып гомер итү мөһим. Мәчетләребез исә гомергә торган җиребезнең күрке. Алардан нур бөркелә. İslam Nuru Meşidi 4 yıl içinde biz onu bitirdik. Bitirgenden sonra meşit karşında sırası açtık. İslam Nuru Meşidin şeytu mektebi açtık. İslam dininin aslında ise o tinçlik. Бүгенге көндә безнең бу небездә зурлар 20дән артык шәкерт кеше укып йөриләр. 2 ел эчендә без укытабыз, аларга бирәбез гакыйдә, фикых фәннәрен укытабыз. Шуннан соң пәйгамбәрләр тарихын, Коръән уку, шуннан соң Коръән уку тәртипләре, тәҗвид фәнен өйрәтәбез инде. Әхлак, әдәп, халкыбызның гореф-гадәтләрен. Менә әле күрдек бит яшь балалар. Балалар әдәп, әхлак кына алсыннар менә шу мәчеткә йөрүдән. Ул да зур эш. Ике зур кеше мәчеткә йөрүдән бер бала мәчеткә йөрсә мин ныграк шатланам. Инде кабат иман керә, боз өри күңелләрдә. Без мөслимик булмасак. Сәяхәтебез барышында шушы җирдә туып үскән бөек шәхесләребезнең исемнәрен бик еш ишеттек. Аларның иҗаты, язмышы хакында район газетасы редакциясендә да тыңладык. Аны безгә мәктәп укучылары җиткерде. Башкачарак үзләренчә, иң мөһиме саф татарча. Ни җитәсең? Кишен гармун тартып, яшел үзән буйлап йөрергә, күккә ашкан, биек тауга менеп, туган илеңнең ямен белергә. Телебезне саклау, аны яклау, буыннарга тапшыру безнең бурычыбыз. Менә шул максаттан мин ана теле укытучысы буларак балаларыма шушы үземнең күңелемдәге булган илһамны, сөюне, мәхәббәтне тапшырырга телим. Әйе, милләттәшләребез, ата-бабаларыбыз сызган юлдан атлый, аны саклый. Стәрлебашта бөек шәхсебез, шагыйрь, мәгърифәтче Мифтахетдин Акмулланың премиясы да булдырылган. Мен ул фондны 1994 елны үзем создавать иттем. Улның төп бурычы булып язучыларга матди ярдәм итү һәм әдәбиятны районда үстерү. Яңа кешеләр җәлеп итү. Һәм бу бурычны үтәп килә дип саныйм. Чөнки менә шушы үткән дәврдә, үткән 25 елга якын дәврдә 20 лауреат булды безнең. Аннан башка лауреатлардан башка бик күп чараларда катнаштык. Китаплар чыгаруда һәм Акмулла премиясын лауреатлары дигән 2 китап чыгардык. Районда каләм тибрәткән язучыларның җыентыгын чыгардык. Татар районда яшәгән татар халыкларын милли яклап тәрбияләү, аларга милли тәрбия бирү һәм балаларга шулай ук милли тәрбия бирү. Без укымышлы халык, шуңа күрә үзебез хөрмәт итеп, үзебез алга сөрмәсәк, безне беркем дә югарыга күтәрмәй. Без үзебез күтәрергә тиешбез. Дөрес, бүген күтәрергә, горурланырга халкың белән. Бүген эшләргә изге гамәлләрне. Чөнки иртәгә аны синең ул кызларың, аннан оныкларың алып китә. Безнең һәр очрашу диярлек балалар чылганышында булды. Менә әлеге сәнгать мәктәбе дә зур игътибарга лаек. Сәнгать мәктәбендә үз бүлек бар. Беренче бүлегендә музыка коралларында балалар уйнарга өйрәнәләр, йырларга өйрәнәләр, хор дәресләрен әүдем катнашалар. Икенче бүлеге инде танцевальный, бию һөнәрен үдитәләр. Һәм моны рәсем сәнгате, анда тоже күп балалар шөгыльләнә.
Без Башкортстан Республикасының Стәрлебаш авылында. Сәяхәтебезне байытучы юлдашыбыз Зәки Зайнуллин белән халкыбыз мирасын барлыйбыз. Вакытларны мына 2 гектар агыздан тора бит. Элекке мәчет урыны. Мына Ленин бабай басып тора бит. Мына Ленин бабайда тыкырык бар, шунда киребез хәзер. Тыкырыктан чыгып чыгасы. Анда 23 мәдрәсә булган. Мына мәдрәсә урыннары 23 бина, 23 бинаның һәр берсендә бер хәлфә. Хуҗасы. Ошаткан, ичергән, караган авылда шәкертләрне һәр йорт сайын 3-5 шәкерт булып биргәннәр крестьяннарга. Бу йорт 23 мәдрәсәнең берсе. Менә ул. Әйе, бердән бер сакранты. Аны менә хәзер мин сатып алдым, минем йорт бу. Мин мәдрәсә йортында яшим. Стәрлебашның урамнары тыкырыклары гына түгел, хәтта агачлары да аның тарих саклый. Менә әлеге имәнгә 100 ел. Һәм аны шушы җирлектәге мәдрәсәләрнең ишаны мөнасип мулла утырткан. Инде 23 мәдрәсәнең бердән бер сакланып калган йортына узыйк. Язучы, галим һәм күренекле җәмәгать эшлеклесе, техник фәннәр докторы, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Һади Атласы исемендәге бүләк лауреаты Зәки Лотфулла улы Зәйнуллин яши анда. Милли дәүләтчелек, мөстәкыйльлек, республика суверенитеты өчен җәелгән иҗтимагый сәяси көрәш барышында иң кискен карашлы милли хәрәкәт лидерларының берсе булып танылган шәхес Зәки Зайнуллин 1933 елны Башкортстан Республикасының Стәрлебаш районы Стәрлебаш авылында туган. Аның балачагы, гомумән тормышы бик катлаулы булган. Бүген нинди фикерләр белән яшисең ул? Бүген язам мин моны әйтәм бит, менә 4 елда 7 китап чыгардым. Менә язым Стәрлебаш мәдрәсәсе, Стәрлебаш Дөррәл фәнүне. Шуннан соң менә соңгысы Тукаевлар. Мин Стәрлебашны күтәрдем, нык итеп. Татар тарихы Стәрлебашта. Безнең Стәрлебаш һәр вакыт көрәшкән. Билем белән, оң белән, уйлап каралы. Стәрлебаш 12 классик шагыйрь биргән. Зәки абый халкын яратып, туган җиренең көчен тоеп яши. Һәм һаман да шундый кискен карашлы шәхес. Рәхмәт аңа. Безнең татар кебек акыллы, билемле, тырыш халык юк. Ә без шундый данлыклы, бай мираслы Стәрлебаш буйлап сәяхәтебезне дәвам итик. Туган ягым, аккан шишмәләр кебек, саф хисләрем җырымда чагыла. Йөрәк җырларда шулай, кояш кебек яктылар. Сипсен иде, туып үскән җиремә. Адым сайын туган җирен хөрмәтләп, аңа мәдхия җырлаучы, рәхәтләнеп ана телендә сөйләгән Стәрлебаш халкы безнең күңелләргә горурлык хисен өсти барды. Каршыбызда район мәдәният йорты. Үттек һәм гади бер көндәге эш барышына тап булдык. Стәрлебаш үзенең халык исемен йөртүче театры, җыр осталары, кыскасы талантлары белән билгеле. Стәрлебашка театр гражданнар сугышы еллары вакытыннан килә. Якынча әйтсәк, 1934 еллардан ныклы иттереп инде халык театры бездә оештырыла. Шушы халык театры тәрбияләгән һәм арытабан республикабыз сәхнәләрендә генә түгел, күрше республикаларда да, күрше өлкәләрдә дә театр сәхнәләрендә якты йолдыз булып янган 2 шәхесне тәрбияләп чыгара безнең халык театры. Алар Шамил Рәхмәтуллин һәм Хәй Фәхриев. Һәм инде режиссер булып килгәчтен классикларны бик күп куйдылар. Туктар, мин Стәрлебаш тарихын күтәрим. Шуңа күземне юнәтим, уемны, акылымны дидем дә, мәгълүматларны күп кенә әйтеп өйрәнеп, чыганакларга таянып, пьеса яздым. Давыл дип аталды ул. Билгеле, ул сәхнәләштерелгән дә һәм мондый үз районын таныту эше дәвам ителә. Гаҗәеп күп хезмәт. 4 филиал бар бөтен авылда. 15 сельсоветта бит инде. 15 сельсовет безнең. Авылларда тагын клублар бар. Гомумән 25 учреждение безнең. Балаларны өйрәтәбез килә. Үзебез ничек менә
көрсек, бұл дүнияның матурлығын, шуны аларға үйретесібіз келе. Шуны бүтін тамашашыларыбызға көрсетесібіз келе. Юсуповлар гаиләсе белән безнең якынрак танышасы килде. Әле бик яшь булуларына карамастан, алар шушы районда бию сәнгатен үстереп җибәрүчеләр икән. Ә башы бик гади. 23 яшьтән директор булдым. Яшь бит инде, мине танымыйлар иде дә. Буем да бәләкәй бит инде үзем шуннан. Шуннан танышып киттек тә, мин үзем әйттем инде, бу минем хатын буларга тиеш дип. Или минем хатыным шундый буларга тиеш дип әйтеп киттем үзем. Шуннан ул китте дә барды үзем. Мин шатман. Әйе, бәхет өчен күп кирәкми. Тормышта үз юлыңны табу мөһим. Шушы мизгелдә безнең канатларын җәеп киләчәкне гүзәллеккә күмәргә омтылучы биюче кызны тәрбияләп үстергән гаиләне күрәсе килде. Баксаң, алар туган җирләрен яратып, аны үстерү, таныту өчен гаҗәеп күп көч куючы, 3 бала Урал, Сөмбел, Ирәндекне тәрбияләүче Дәүләт Яровлар икән. Барсынан да бигрәк иң бүгенге көне куанган әйберем, балаларыбызга туган телебезне тапшыра алдык. Менә әйтем бар бит, әнинең баласына биргән иң зур бүләге тел дип. Аллага шөкер, мин балаларыма үземнең туган телемне бирә алдым һәм шул кадәр дәрәҗәдә алар үз балаларына да бирә алырлык камил беләләр. Кемдер җырлар аша, кемдер шигырьләр аша, ә мин истәрлек аша үземнең ихтирамымны үземнең халкыма җиткерәсем килә. Гади генә сүзләр, гади генә көй, әмма ул үз эшенә күпме ихласлык сыйдырган. Ипләп кенә әтисенең моңына кушылып, аны отарга тырышкан егеткә карап сокланып утырдык. Әйе, кыш ясында ни күрсә очканда шуны эшләр ди халык. Сүз белән генә түгел, кылган гамәлләре белән дә үрнәк гаилә Дәүләт Яровлар. Анда кайтсам, миндә башка. Гаиләләр хакында сүз чыккач дәвам итик әле. Инде кояшны ай алыштырды һәм без кичке аш әзерләргә ашыктык. Менә мин бүген сезгә үзебезнең якларда гына, бары тик безнең якларда гына пешерелә торган итле шурпа ризыгын күрсәтәм. Моның өчен безгә кирәк сыер ите, тана ите, ат ите. Ит пешеп чыккач шурпада алабыз һәм аны менә шушылай турыйбыз. Пешерелгән шурпадан кирәк хәтле шурпаны бүлеп алабыз да икенче савытка. Анда пешерәбез бәрәңге һәм кишер. Шурпаны уттан алабыз. Кайнап чыккан шурпаны һәм шурпага салабыз. Иң беренче итне. Биш минут кайнаганнан соң шурпаны алабыз. Итле шурпаны алабыз да яшел тәмләтүчләр салабыз. Укроп, петрушка. Бүген мин сезгә тагын бер үзенчәлекле ризык пешереп күрсәтәм. Бу безнең дини ашларыбызда 3нче ризык булып бирелә. Безнең якта гына пешерелә бу бытка дип атала. Моның өчен безгә кирәк дөге ярмасы, атланмай алан, йөзем, өрек. Казанга салабыз иң башта ак май. Май эреп чыгуга аңа салабыз күрәгә белә изюм. Кайныйлар 1-2 минут. Шуннан өстибез туз, шикәр комы, дөге ярмасын салабыз. Су салабыз. 1 стакан дөгегә 2 стакан су исәбеннән салабыз. Талгын утта 5-10 минут тирәсе кайнатабыз да тумалап куябыз. Сый хөрмәт, изге теләкләр. Халыкка һаман җиткерәсе фикерләр бар. Менә шуларны ишеттерәсе килә. Рисаевлар гаиләсеннән без туган ягына булган мәхәббәте кулына каләм алырга этәргән Рәфкать Рисаевның шигырь юллары белән кузгалдык. Тәтер буе туып үскән җирем, әти-әниемнең бүләге. Бәхетемне авылымда таптым, кабул булды алар теләге. Динне алга сөрергә кирәк. Бүген көндә. Менә шуны алда тотып бит инде авылыбызда менә шу зур мәхәббәт бинабарга килде. Ибраһим галәйһиссәлам исемендәге мәчетебез. Аның сөйләү алдында безнең авылдашыбыз Совет вакытында әйтик инде КГБ училищесын битергән, ФСБда эшләгән, полковник дәрәҗәсенә барып җиткән Ибрагимов Ришат Тохиров.
Стәрлебаш районында урнашкан иң зур татар авылларының берсе Тәтер Арыслан авылы. Ул Тәтер елгасы буена урнашкан. Хәзер без аның иң озын 4 чакрымга сузылган үзәк урамында басып торабыз. Тәтер Арысланы авылы үзенең 300 еллык тарихы, искиткеч күркәм шәхесләре белән дан казанган. Бекметов Арыслан карт килеп нигез сала 1743 елда. Соңрак 17 гасыр башларында элекке Казан губернасы Тәтешле районы Бик дигән авылдан Рахманкул мулла килеп имамлык итә башлый. Шулай иттереп, Арыслан авылында Арыслановлар һәм Рисаевлар нәселе үрчеп китә. Безнең авылдан чыккан, эшләп Казан филармониясендә озак еллар эшләгән Хай Мошинский безнең авыл кешесе. Шулай 7 язучыбыз бар. Аларны санап китсәк, Рәфкать абзый, Ярмөхәмәдхим абзый, Гаян абзый Арысланов, Фәнирә Ишниязова һәм башкалар. Киләчәктә авыл районнарының данын күтәрүчеләр янына да кагылырга булдык. Башкортстан Республикасының Стәрлебаш районы Тәтер Арыслан авылының Аккайын балалар бакчасы бу. Тәтер Арыслан авылында балалар бакчасы 54 елны оештырылган. Ул бәләкәй генә авыл өендә башланып киткән. 88 елны шушы без әле эшләгән балалар бакчасы оештырылган. Безнең әлеге көндә балалар бакчасында 34 бала тәрбияләнә. Укыту, тәрбия татар телендә оештырылган. Ата-аналарыбыз безнең татарча сөйләшкән. Шушы йолаларны онытмыйча сөйләшеп, кайда булсалар да кеше булып калсыннар дип. Баланы яратмыйча мондай эшкә килеп булмый. Иң беренче чиратта баланың күңелен аңларга кирәк. Аның халәтен белергә кирәк. Әлеге вакытта 20 якын җырым бар. Ул җырлар инде үзебезнең якташ шагыйрьләр сүзләрендә язылганнары, һәм күбесе үземнең сүзләргә язылганы бар. Бер тапшырык саларында гына әлеге районның тарихын да, яшәешен дә күрсәтеп бетерү мөмкин түгел. Хәзер без Стәрлебаш районының Яңгырчы авылында һәм кабат яшь буынга халкыбызның моңын, гореф-гадәтләрен җиткерү мизгеленә тап булдык. Безнең Яңгырчы авылы 1650-1660 елларда барлыкка килгән. Аның исеме Яңгырчы исемле бабайдан киткән. Безнең Яңгырчы авылыннан республикада иң зур елгаларның берсе Ишәк елгасы. Үзенең башын ала Актүбә дигән тау башыннан. Авылыбызның гаҗәеп тарихы менә шушы китапта тупланган. Аны безнең Арысланова Гөлшат Валиәхмәт кызы чыгарды. Һәм бүтән булган шушы музейдагы информацияны, мәгълүматларны шушы китапта туплап калдырды. Бүген дә Гөлшат Валиәхмәт кызы Арысланованың эше дәвам ителә. Аның уллары Дамир һәм Ирек Арыслановлар шулай ук бу гамәлдән читтә түгел, һәрдаим ярдәм итеп торалар икән. Гомумән, бу якларда авыл халкын зурлап, аның хезмәтен хөрмәтләүчеләр байтак. Ул күрәсең туган җиренә булган мәхәббәттән киләдер. Әскәровлар шундыйларның берсе, чын җир кешеләре. Безнең гаилә бизнесы дип әйтсәк тә була. Әлеге вакытта монда минем моны Севердан кайткан кияүләрем, 3 улым, битине бар инде 2 улым монда эшли. Безнең 3000 гектар җиребез бар, 300 баш крупный рогатый скот, 200 баш саум сыеры бар. Әлеге вакытта инде шул белән телекчелек һәм үсемчелек белән шөгыльләнәбез. 35 кешегә эш урыны булды. Урып җыю вакытында, чәчү вакытында 50 кешегә була инде, 50 кеше эшли. Хезмәт сөя, тормышын бизи, изге гамәлләр кыла, яратып яши. Һәм алар һәммәсе игътибарга лаек. 22 татар авылын берләштергән бөек шәхесләребезне биргән җир ул Стәрлебаш. Şen beylenim şerim
Әйе, шәл дә бәйлиләр бу җирләрдә. Аның гасырлар аша узган тарихы да бар әле. Безнең коллективта 15 гән апа, нинди генә бизәкләр, нинди генә рәсемнәр төшерми минем апалар шәлләрендә. Шу кадәрен барсы да осталар, сихәтләрен тәнгә сихәт, янга рәхәт булсын дип кешегә шундый теләкләр белән бәйләнгән шәлләр. Шуңа күрә алар үтемнеләр. Иң беренче мамыкны алып юабыз да тетәбез. Анан һуң менә шулай шапайбыз. Менә шуннан эрлей башлыйбыз. Эрләгәннән соң кәләбә белән кушып чырныйбыз. Җепкә кушкан мамыкны хәзер куатабыз. Тигез бәйләнсен өчен шәл. 2-3 белән дә менә шулай бәйлибез. Чтоб тигез булсын өчен. Һәм менә шушылай мамыкны без тетеп, эрләп, җеп белән кушып катканнан соң һәрберебезнең күңелендә булган бизәкләрне төшерәбез менә шушылай шәлләргә. Бизекләр бик күп инде ул. Кавышмаган мәхәббәт дигән дә бар. Измәйкә, шакмак, тау юллары, шылбыр, каз тәпиләре. Шунда хәзер менә курай төшерә башлады кызлар. Шушы җирлек бизәкләренә сокланып, Зәки Зайнуллинның 41-нең арбалы хатыннары пьесасындагы гөлем үрләренә менеп, халкымның рухын тоеп, кабат юлга кузгалдык. Бер ягында таулар, икенче ягында Тәтер елгасы. Әлеге юл шушында яшәүче милләттәшләребез сүзенә караганда Стәрлебаш районының Казанга таба зур капкасы. Ачык капка ул. Дуслык, мәхәббәт, горурлык, хөрмәт хисләре ачкан капка. Рәхмәт сиңа, халкым.